Бүгін изге Рамазан ойының 10-ші күні Зәкәт Хәйрия фонды районларда ифтар мәжлисләре ұйыштырды. Қазандағы Туған ауылым комплексында мөмкинлекләре шекләнгән балаларны да шақырганнар иде. Күңелле уеннар, биюләр. Туган авылым комплексында сабыйларны елмаеп каршыладылар. Табын янына утырып сыйлаганчы аниматорлар төрле кызыклы мавыктыргыч тамаша күрсәтте. Балаларына шул кадәр игътибар күрсәтүләренә ата-аналарның да күңелләре тулды. Шигырьләр сөйләделәр, осталык дәресләрендә катнаштылар. Кәгазьдән гадәти булмаган открыткалар ясарга өйрәнделәр. Кыяш байыгач, барысы да табын янына җыелды. Ифтар ашы өйдәге кебек якыннар белән бергә үтте. Зәкәт фонды Рамазан аенда ифтар мәҗлесләрен көн саен уздыра. Бу юлы мөмкинлекләре шикләнгән балаларны чакырдылар. Алар фондта исәптә тора. Өлкәннәрнең ярдәмен һәр даим тоеп яшиләр. Ә изге Рамазан аенда сабыйларны шатландыру бирәк тә игелекле гамәл булып санала. Ифтар мәҗлесенә килгән һәр балага күчтәнәчләр өләштеләр. Сабыйларның әти-әниләре оештыручыларга янә ихлас рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Нык дулкынланган сабыйларның йөзләре дә елмаюдан балкып торды. Анис Мөхәммәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.